Республика авыл эшчәннәре йыллык эшкә йомгак ясарга әзерләнә. Зәй районы быел ашлык җитештерүдә беренче урында. Яшелчә, бәрәңге дә уңды быел. Үзләрендә продуктлар эшкәртүдә нәтиҗәле оештырылган Зәй агросәнәгать комплексының эш тәҗрибәсе турында киләсе репортажда. Зәй агросәнәгать паркында ярым фабрикатлар эшләп чыгарыла. Яшелчә, бәрәңге, суганны юып турыйлар, төргәкләргә салалар. Алардан тәмле ашамлыклар әзерләнергә тиеш. Продуктлар балалар табыны өчен әзерләнә. Сменага 2 тоннага якын яшелчә урнаштырыла. Без бәрәңге, суган, кишерне төргәкләргә салып саклауга затабыз. Алар балалар бакчаларына, мәктәпләргә җибәрелә. Ашханәләрдә тәмле кайнар ризыклар пешерәләр. Барысына да ошый. Агропаркның ит цехы да бар. Кибет киштәләренә яки мәктәп ашханәсенә эләккәнче ит продуктлары җентекле тикшерү уза. Это был небольшой спад, ну как-то выбирались. Пандемия башлангач, җыештыру бер кадәр кимеде. Без партнерлар эзләдек. Хәзер җыештыручанлык кабат артты. Продуктларны эшкәртеп, балалар бакчаларына, мәктәп ашханәләренә озатабыз. Агросәнәгать паркында продуктларны эшкәртү күләмен арттыруның мөһимлеген аңлыйлар. Кешеләргә эш урыннары саклана, бюджетка өстәмә акча да керә. Бу башка агросәнәгать комплекслары өчен яхшы үрнәк. Это дает более глубокую переработку сельскохозяйственной продукции. Биредә продуктларны сыйфатлы итеп эшкәртү мөмкинлеге бар. Бәяләре дә чагыштырмача кыйммәт түгел. Безнең башка агросәнәгать комплекслары белән товар алмашу мөмкинлеге туса, тагын да яхшырак булачак. Зәй районы республикада җыештыру күләме буенча лидерларның берсе. Быел биредә рекордлы уңыш 200 мең тоннага якын ашлык җыйналды. Байтак яшелчә үстерелде. Эшкәртү системасы җайга салынган. Нәкъ менә алар тәҗрибәсе үсешне тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Фәнис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.